Кадерле дуслар, сезне 23 февраль Ватанны саклаучылар көне белән тәбрик итәм. Бездә Мәскәү татарлар штабында бик күп яшьләр җыела, чөнки яшьләрне берләштерү бик кирәкле дип саныйм. Алар безнең киләчәгебез. Ватанны саклаучылар көне чын мәгънәсендә бөтен халык бәйрәме. Илебез имин булсын, барыгызга да саулык һәм уңышлар телим. Ах ты ж! Ура! Отставить бег! Становись! Равняйсь! Мирно! Вольно! То-то! Вы же будущие защитники Родины. А? Где-то что должны уметь настоящие защитники? Ну, во-первых, быстро одеваться и красиво застилать койку. Рота, подъем! Так, не уложились? А теперь ОФП, общая физическая подготовка. Простые, на первый взгляд, упражнения. Они развивают скоростные навыки, быстроту реакции. Каждое усилие в преодолении физических трудностей воспитывает уверенность в себе. Бабушка, а мы так точно станем настоящими защитниками? Әлбәттә, шулай ук үзеңнең якыннарыңны яратырга һәм сакларга кирәк. И доедать всю кашу. Бегом за стол. Есть!